Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасяншина. При пересечении проезжей части спешиваться с устройством. Самокатта йөрүченең җаваплылыгы нидә? Как признается сама заявительница, о таких фактах она всегда знала и была готова. Кыргалдарлар курбаннары кими, әлмәтләр уяу. Безнең өчен бик якын. Ознакай районында Ошык Чуваш бәйрәме тантана итә. Әлмәт районы Түбән Мактама бистәсендә Пушкин урамында шәхси йортта янгын чыккан. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы постына хәбәр 17 сагат 16 минутта килә. Әлмәт янгын күзәтчелеге мәгълүматлары буенча янгын йортның түбәсен һәм икенче каттагы бүлмәсен зарарлый. Һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. Янгын яшен сугу нәтиҗәсендә килеп чыккан. Аннан берничә көн алдарак 24 июль көнне Әлмәт фатирларының берсендә янгын чыга. Гыфятуллин урамындагы фатир яну нәтиҗәсендә 3 квадрат метр мәйданда балкон тышлыгына зыян килә. Янгынның сәбәбе электр җиһазны кулланган вакытта техник чараларын дөрес үтәмәү. Һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. Агымдагы елның 5 ай нәтиҗәләре буенча ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан тизлек режимын бузган өчен 341 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган. Электр самокатларын куллануда да кагыйдә бузу очраклары шактый. 6 ай эчендә Әлмәт районында кузгатылган 91 эшнең 22се прокаттан алынган электр самокатларда ясалган. Моны велосипедчылар һәм самокатчылар арасында аварияләрне кисәтү буенча дәүләт автоинспекциясе рейдлар үткәрә. Җәй җитү белән Әлмәттә электр самокатларның популярлыгы арта. Аларны шәһәрнең һәр почмагында күрергә мөмкин. Самокатларда йөргән теләүчеләрнең саны күбәя барган саен, юлда бәхетсезлек очраклары да арта. Буларны булдырмас өчен ЮХИДИ инспекторлары ПДН хезмәткәрләре белән берлектә профилактик чаралар үткәрә. Инспекторлар самокатта йөрергә яратучыларны туктатып, алар белән юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында искә төшереп, әңгәмә үткәрделәр, белемнәрен тикшерү өчен сораулар бирделәр. Самокат. Спешиться это обязательно. А когда спешитесь возле пешеходного перехода, куда надо смотреть? Налево. Профилактик рейд нәтиҗәсендә 6 закон бозучы ачыкланды. Автоинспекторлар электр самокатлары йөртүчеләрнең төп кагыйдә бозуларны билгеләп үтте. Основные нарушения, допускаемые лицами. Электр самокатларына файдаланучы затлар тарафыннан төп хукук бозулар бу машиналар йөрү өлеше буенча хәрәкәт итү. Машиналар йөрү өлешен билгеләнмәгән урыннарда яки светофорның тыю сигналына чыгу. Проезжайте на запрещающий сигнал светофора. Юл хәрәкәтендә катнашучылар белән юл хәрәкәт кагыйдәләрен үтәү турында 14 профилактик әңгәмә үткәрелде һәм тематик белешмәләр тапшырылды. Ел башыннан 125 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Госавтоинспекция по Альметьевскому району настоящий. Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе электр самокатлары бары тик махсус билгеләнгән урыннарда гына кулланырга, гомуми файдаланудагы юлларга чыкмаска, саклану чараларын кулланырга, самокатта бер генә кешегә хәрәкәт итәргә, машиналар йөрү өлешен чыккан вакытта җайланмадан төшеп җәяү барырга киңәш итә. При пересечении проезжей части спешиваться с устройством. Алия Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Без телефон мошенниклары турында еш сөйлибез. Юкка гына түгел күрәсең, чөнки син хәбәрдар икәнсең, димәк кораллы. Әлмәттә яшәүче пенсионер ханым телефон мошенникларын үзе алдаган. Ул 800 мең акчасын саклап калган. Толырак сюжетта. Билгесездән шалтырату иртән килә. Телефон трубкасындагы карлыккан тавышлы кыз үзен ханымның оныгы дип таныштыра. Ул автомобильдә кешене бәрүе һәм зыян күрүченең туганнары ашыгыч рәвештә акча таләп итүе турында сөйли башлый. Берничә секундтан соң трубканы билгесез ханым тартып ала һәм пенсионер ханымга оныгының авыр эмоциональ хәле турында сөйли башлый. Янәсе, ул сөйләшә дә нинди дә булса карарлар да кабул итә алмый. Бердән бер карар тиздән әби янына килүче курьерга акча бирү. Как признается сама заявительница, о таких фактах она всегда знала и была готова к тому. Мөрәҗәгать итүче үзе белдергәнчә, мондый фактлар турында ул еш ишеткән һәм аңа кайчан да булса аферистлар белән аралашырга туры киләчәген сизгән. Пенсионер ханым мошенникларны тыңлап, телефон трубкасын куя, шуннан соң улына шалтырата. Гаилә әгъзалары белән барысы да тәртиптә булуына инана. Она убедилась в том, что с членами семьи все в порядке. Аннан ул Кизу участогына вакыйга турында хәбәр итә. Ә соңрак барлык якыннарына шалтыратып, телефон мошенникларын кисәтү буенча профилактик әңгәмә үткәрә. Җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 29 июльдә Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасында йөклелек һәм бала табышында медицина ярдәмен оештыру һәм күрсәтү темасына кайнар линия узачак. Йөклелек чорында хатын-кызларга медицина ярдәменең нинди төрләре күрсәтелүе шул исәптән тикшерүләрнең һәм
периодик тикшерүләрнең кайсылары үткәрелү, планлы медицина ярдәме күрсәтүнең критерийлары һәм йөкле хатын-кызларның акушерлык стационарларына җибәрү турында барлык кызыксындырган сорауларга Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре һәм Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы әгъзалары җавап бирәчәк. Сорауларга җавапларны Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасының кайнар линия телефоны буенча 2022 елның 29 июлендә 10 сәгатьтән 12 сәгатькә кадәр 8-800-350-44-72 телефоны буенча алырга мөмкин булачак. ДНК лабораториясе молекуляр генетик тикшерүләрнең фәнни үзәге, заманча клиника диагностика лабораториясе, иң югары халыкара стандартлар буенча 3500 атамалы лаборатория тикшерүләре башкара. ДНК безнең ил халкына менә инде 13 ел лаборатория хезмәтләре күрсәтә. Реклама хукукындагы сюжетның дәвамы алдагы минутларда. Әлмәт халкы һәм шәһәребез кунаклары өчен ДНК лабораториясе агымдагы елның апреленнән ачылды. ДНК лабораториясының Әлмәт медицина офисында кан һәм сидек анализлары кебек иң гадиләрдән алып, иң катлаулы тикшерүләргә кадәр узарга мөмкин. Биредә һәр даим акциялар оештырыла. Мәсәлән, D витаминына анализ тапшыру Солнце промокоды буенча нибары 1190 сум. Шулай ук сәламәт бавыр, калкан сыман 5 комплекслы тикшерүен узарга була. Аз канлылык, витаминнар дефициты сәбәбен билгеләүгә ташламалар. Биохимия анализын нибары 890 сумга тапшыру каралган. Путешественник промокоды буенча ПЦР-тест узу 1265 сум. Йөгерү, фитнес һәм туризм белән шөгыльләнүче кешеләр өчен шулай ук күренекле профессорлардан комплекслы тикшерү узуга 40%-ка кадәр ташлама бар. ДНК лабораториясында соңгы буын лаборатория медицина техник һәм мәгълүмат системасы кулланыла. Биоматериалны теркәүдән алып анализ нәтиҗәләренә кадәр барлык этаплар автоматик режимда башкарыла. Пациент каршында теркәү узу һәм маркировкалауның катгый контроле биоматериалны югалтудан саклый һәм хаталарны булдырмаска мөмкинлек бирә. Командада югары квалификацияле, сертификацияләнгән белгечләр генә эшли. Безнең девиз һәр клиентка дөрес якын килү. ДНК лабораториясе Әлмәт шәһәре Ленин урамы 8нче йорт адресы буенча урнашкан. Биргә һәр кемне эш көннәрендә иртәнге 7дән кичке 7гә кадәр, ялларда 8 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр көтәләр. Белешмәләр өчен телефон 88553 42 43 30 8939 310 43 30. Азнакай районы Яктыкүл авылында Чуаш милли бәйрәме ышык тантана ителде. Әлеге йоланың аслы борынгы дин кануннары буенча курбан чалу белән бәйле. Бәйрәмдә районның һәм республиканың төрле почмакларыннан 300дән артык кеше катнашты. Тулырак алдагы материалда. Яктыкүл Азнакай районында бердән-бер Чуаш авылы. Авылы зур булмаса да халкы тырыш бердәм аның. Бергәләп эшлиләр, бергәләп ял итәләр алар. Татарларның да менә Курбан бәйрәме, Ураза бәйрәме, Сабан туйда, урысларныкы да һәм чуашларның бөтенебезнең дә общий бәйрәм, шуңа безнең өчен бик якын. Йола үтәп Казаннарда 3 курбан тәкәсе ите һәм 4-5 төр ярмадан изге бутка пешерелде. Кунаклар һәм тамашачылар өчен концерт программасы һәм популяр халык уеннары оештырылды. Жиурлыксам пире килсәгә чиркринчән пирен. Шаунжын чуп, ширлах. Амин, амин, амин. Дуга укылганнан соң барлык катнашучылар һәм кунаклар изге бутка белән сыйландылар. Чарага шулай ук күрше Башкортстан Республикасының Бакалы районында яшәүче Чуаш милләте вәкилләре дә килгән иде. Быел авыл оешуга 95 ел, бәлки шуңадыр да халык бик күп җыелды диде шушы авыл кешесе Ирина Закирова. Ул авылның абыстайы да булып тора. Бу инде безнең Аллаһка табынган бәйрәм була инде. Аллаһка Тәгаләдән сорыйбыз үзебезгә уңышлыклар, яңгырлар, хәерле яңгырлар сорыйбыз. Бу иң беренче балаларны ашатабыз. Бу бутканы инде йоласы шундый. Иң беренче балалар ашарга тиеш, анасының инде калган һәрбер кешегә сауытларга бүлеп бирәбез итендә, буткасында. Менә халык бик күп җыелды, барсы да бик канәгать дип уйлыйбыз инде. Ошук бәйрәме 2019 елдан башлап ел сайын үткәрелә һәм җирле Чуаш халкының үзенчәлекле традицияларын һәм гореф-гадәтләрен саклап калуга ярдәм итә. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.